Хатын кызның яшен санамыйлар да, әйтмиләр дә диләр. Тик бу безнеңчә ялгыш әйтемдер. Чөнки гомер юлын безнең кадерле кешебез, яраткан тормыш иптәшем, газиз әниебез, кадерле апабыз сыман уза алган кешеләрнең яше ул олы тәҗрибә һәм хөрмәт туплаган саннар гына. Бүген алтында юбилеен Николаевка районы Зур Чиркли авылында туып үскән Абрязова Нәҗия Сәүбән кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны без якыннары, тормыш иптәше Руслан, кызлары Мәдинә һәм Кәмилә, әнисе Рауза, абылары Наил һәм Камил гаиләләре белән, апасы Наилә гаиләсе белән котлап, җылы теләкләребезне җиткерергә ашыгабыз. 1972 елның 23 майында Умяровлар гаиләсе Равза Абдулкадир кызы һәм Сәүбән Билал улының 4-нче төпчек балалары булып безнең Наҗиябез туган. Барыбыз өчен дә кичкенәбез иң көтеп алганыбыз, иң кадерле кешебез булды. Озак еллар әнкәй авыл мәктәбе ашханәсендә, әткәй колхозда хезмәт куйдылар. Икесе дә намуслы хезмәттә булып, безне дә эшне яратып башкарырга өйрәттеләр. Наҗиябез иң тырышы, иң булдыклысы, иң тыйнагы, иң сабыры булып үсте. Авыл мәктәбен бары 5-ле билгеләренә генә тәмамлап, Ульяновск шәһәренең авыл хуҗалыгы институтында экономист, бухгалтер һөнәрен үзләштерде. Кулына дипломын алган яшь белгеч, хезмәт юлын Николаевка эшчеләр поселогында дәүләт федераль казначылыкта башлап җибәрде. 20 ел буена бер урында намуслы хезмәт куеп, күп тапкыр рәхмәт хатлары, почет грамоталарына ия булды. Әлеге оешма таркалу сәбәпле халыкны социаль яклау оешмасында эшли башлады. Кайда гына хезмәт куймасын, ул үзенең тәвәккәл, гадел, эшсөйүчән, ярдәмчел булуы белән күпләрнең хөрмәт-ихтирамын казанды. Аның шәхси тормышына килгәндә дә гомер юлы сыкланырлык. 2001 елның апрель айында үзенең гомерлек мәхәббәте Аблязов Руслан Абдул улын очратып, матур гаиләләрен кырдылар. 3 елдан соң көтеп алынган кызлары Мәдинә, 2007 елда кызлары Камилә дә якты дөньяга аваз салдылар. Тырыш һәм матур гаиләдә балалары да үзләре сыман бик акыллы, тырыш, тыйнак булып үсеп киләләр. Руслан Абдулович полиция эчке эшләр бүлегендә җитәкче урынбасары булып эшли. Җаваплы эшләрдә хезмәт итсәләр дә алар бер-берсенә карата, балаларга карата да игътибар бирер өчен вакыт табалар. Кызлар әниләренең иң беренче ярдәмчеләре, мәктәптә дә тырышып укыйлар. Сеңелебез гаиләдә иң кечкенәсе булса да, барыбыз өчен дә олы терәк, таяныч һәм ярдәмче. Шатлыкта да, кайгыда да иң беренче булып килеп җитеп, киңәшен бирә, ярдәм кулын суза. Аның уңганлыгына да таң калырсың. Кунакчыл гаиләләре һәр вакыт барыбызны бергә җыйнап, сый тулы табын белән каршылый. Айрыша, сеңелебез тәмле бәлешләр, тортлар пешерергә ярата. Мин апасы Наилә өчен ул бик тә якын һәм кадерле. Минем сердәшем, бер сүзсез аңлаучым, яклаучым да ул. Эшендә дә, гаиләсендә дә күп эшләр башкаруына карамастан, Хак Тәгалә кушкан юлдан атлап, намазын укырга да өлгерә. Дин кануннарыбызны үтәп килә. Шушы матур хылкы белән барчабызның да хөрмәт мәхәббәтен казанда ул. Дус туганнан кадерлерәк диләр. Ышанмагыз, бу сүз шыр ялган. Дустың бит ул бер карында ятып, икен бер анадан тумаган. Дусларыма серем шишалмыйча, телем тешләп калган чакларда, ярый әле сеңелем бар дип куанам да, җаным ярып салам сеңелемә. Без бит бер карында яралганнар, бер ананың ике күз нуры. Нинди генә хәлгә тарыганда да онытмасак иде без шуны. Хөрмәтле Наҗия Сәүбәновна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да яшәгез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Мизгелле, нинди генә көн дисәгез, туган көн ул билгеле. Нинди генә көн дисәгез, туган көн ул билгеле. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана, алган матур тел
Матур сүзләрнең кабул булуы кирәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенелә йөрәк. Якыннарың янәшәңдә бергә типсенелә йөрәк. Туган көн ул бәйрәм көнелә елда бер кабатлана. Ул гына матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнелә елда бер кабатлана. Ул гына матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Бәхет, байлык, сәламәтлек юлдаш булсын гомергә. Мәхәббәтең белән шулай атлык янәшә бергә. Мәхәббәтең белән шулай атлык янәшә бергә. Туган көн ул бәйрәм көнелә елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Туган көн ул бәйрәм көнелә елда бер кабатлана. Алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Бәйрәм көнелә елда бер кабатлана. Ул гына матур теләкләрдән күңелләр канатлана.